Әгүзү билләһи минәш-шайтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин вә салату вә саламу галә расули саййидина Мухаммадин вә галә алихи асхабихи әҗмәгин. Ассаламу алейкум рахматуллаһи бәрәкәтү. Хөрмәтле райондашларым, газиз дин кардәшләрем, әлбәттә инде хөрмәтле һәм дә олуг дәрәҗәгә бик зур шундый дәрәҗәгә ирешкән районыбызның хатын-кызлары, чөнки без бүген бөтен дөнья бүген менә бәйрәм итә, хатын-кызларыбызны бәйрәмен итә, аларга зур-зур гына бүләкләр бирәләр һәм котлыйлар. Шуңа күрә минем вәгазем дә шушы темага иде. Җаһилият вакытында ислам дине кергәнчә, әлбәттә, хатын-кызның бер генәгә дә дәрәҗәсе булмаган. Аларны сатканнар, алганнар мал кебек. Һәм дә Гарәбстанның кайбер Гарәбстанның кайбер җирләрендә кыз балалар тусалар, кыз балаларны тере килештә күмгәннәр. Аны бик зур кайгыга санаганнар. Менә шушы ислам килеп кенә хатын-кызның дәрәҗәсе ир-ат белән дәрәҗәсе белән бергә булды. Чөнки Коръән Кәримнең кайсы гына аятен карасаң да, бер генә вакытта да Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать иткәндә, әй сез ир кешеләр дип әйтми. Һәр вакытта әй сез ир кешеләр һәм әй сез хатын-кызлар дип әйтә. Менә шушы ну дәлилләр өчен менә Әхзаб сүрәсенең 35-нче аятен генә әйтеп китәм мин. Әхзаб сүрәсенең 35-нче аятендә Аллаһ Субхана Тәгалә болай ди: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Инна муъминина муъминати вә муслимина муслимати вә канинати вә канинати вә садикина вә садикати вә сабирина сабирати вә саимина саминати вә вә гашикина гашигати вә хафизина хафизина хуруҗухум вә хафизати вә зикрати лаллаху кәсиран вә закирати агадаллаху мәгъфиратун әҗрән газима ди. Нәрсә ди? Эй мөмин хатыннар, мөмин хатын ирләр, эй тугрыклы ирләр һәм тугрыклы хатыннар, эй сабыр хатыннар һәм сабыр ирләр, эй Аллаһы Тәгаләдән куркучы ирләр һәм хатын-кызлар, эй Аллаһы Тәгаләнегә итагать итүче ирләр һәм һәм хатын-кызлар, сезгә Аллаһы Тәгалә ди зур әҗерләрен әзерләп куйды шушындый кешеләргә ди. Күрә күрәсең, җәмәгать, Аллаһы Тәгалә һәрвакыт менә шулай ирләр белән хатын-кызларны бер тигез күреп, хатын-кызларны да ирләргә дә әҗерләрен тутырып бирә. Беркемне дә кимсетми. Аллаһ Субхана Тәгалә шулай ук гөнаһларны гөнаһларны эшләмәгез дигән вакытта да эй ирләр генә дими. Әй ирләр һәм хатын-кызлар дип яшли. Чөнки гөнаһларны ярлыкаганда, гөнаһларны эшләргә эшләргә тигәндә дә Аллаһ Тәгалә хатын-кызларны әлбәттә ирләр белән бер тигез куя. Хатын-кызларны Аллаһ Субхана Тәгалә ислам шәригатендә бер генә җирдә әйтәсем килә, ул да булса инде шаһитлек вакытында гына хатын-кызларның хискә бирелгәннәрен исәпкә алып, хатын-кызларның аларның әзрәк кенә шундый фикерләрен фикерләрен уйламыйча әйтеп бирүләренә искә алып, ике хатын-кыз һәм бер иргә бер ир дәрәҗәсенә генә куя. Менә шушы вакытта гына хатын-кызның дәрәҗәсе әз генә дип әйтәсем килә инде. Дәрәҗәсе дә түгел әле ул, менә шушы шушы шартларны әзрәк кенә Аллаһы Тәгалә киметә. Барган калган бар җирдә дә Аллаһ Субхана Тәгалә хатын-кызларыбызны бик матур иттереп ирләр белән тигезли. Инде Мөхәммәд саллаллаһу алейхи вә сәламнеңә килсәк, аның һәрбер генә хадисен генә укысаң да, һәр вакытта ул инде хатын-кызларыбызны бик зур дәрәҗәгә күтәрә. Шулай ук менә менә бер генә бер ике генә хадистан китереп карыйм. Иң зур хадисләрнең берсе пәйгамбәребез әйтә, әнинең ди, аяк астында җомах ди. Әнинең аяк астында җомах булса, аның әнинең аяк астында инде әлбәттә аның тәмугы да. Шуңа күрә тагын бер хадисендә әйтә, әгәр дә ди әтиең белән әниең сине бер юлы чакырса ди, бер юлы чакырса ди, син әниеңә бар ди. Чөнки әни кеше ул баланы тәрбияләүгә Аллаһ Тәгалә алдында җавап бирә. И тагын бер хадисен әйтмичә китә алмыйм, чөнки бер сахаба килеп сорый: "Я Расулуллаһ, ди, менә ди, Аллаһ Тәгаләне һәм сине итагать иткәннән соң ди, мин кемне тагын итагать итәргә тиеш?" ди. Әгәр дә син Аллаһ Тәгаләне һәм мине итагать иткәннән соң, син ди, әниеңне, әниеңне, әниеңне һәм әтиеңне итагать итәргә тиеш ди. Менә өч мәртәбә әни ди бит. Шуңа күрә әниләр, хатын-кызлар безнең инде алар бик мөхтәрәм, бик хөрмәтле кешеләребез. Пәйгамбәребез әйтә, пәйгамбәребез әйтә, ирләргә ди, хатын-кызларга ягымлы һәм яхшы булып тору һәм аларны саклау ди, вәҗиб ди. Вәҗиб дигән сүз ул тиеш дигән сүз җәмәгать. Менә шушыны истә тотасы иде. Менә шушыны тотып, әлбәттә, хатын-кызларымны, хатын-кызларыбызны бик зур шушы бәйрәмнәр белән котлап, аларга бүләкләр биреп, җылы сүзләр әйтеп, инде калган 365 көнне дә шушылай торасы иде, җәмәгать. Шушылай торасы, чөнки безнең хатын-кызларыбыз ул безнең динебезне һәм дә милләтебезне, нәселебезне бу дөньяда калдыручылар. Шуңа күрә аларны, шуңа күрә хатын-кызларның җаваплары да бик Аллаһы Тәгаләнең дә бик зур бит. Чөнки Аллаһы Тәгалә менә нинди генә агачның да тамырын һәм кәүсәсен ишертмәгән шикелле, хатын-кызны да ишертмәү өчен генә урамга чыкканда ирләрегездән сорап чыгыгыз ди. Урамга чыкканча гаурәт җирләрегезне каплап чыгыгыз ди. Урамга чыкканда ят ирләргә карамагыз ди. Менә шул агачның кәүсәсен ишертмәгән шикелле хатын-кызның да ишертмәс өчен, бозмас өчен генә Аллаһ Тәгалә һәм шәригать читтән караганда кыскан шикелле, ләкин аның бөтен максатына шул Аллаһ хатын-кызларыбызны саклап калуда. Инде шушы бәйрәм белән барлык хатын-кызларны котлыйсым килә, тәбрик итәсем килә. Инде балаларыгызны укытуда, балаларга дин белем, дини белемне, әхлакны бирүдә көн төн Раббым бар Аллам сезгә армыйча, талмыйча шушы эшләр эшләргә насыйп әйләсен иде. Һәм дә семьяларыгызда Раббым бар Аллам, семьяларыгызда гаилә учакларын тотып торырга сезгә Аллаһ Тәгалә ярдәм итсен иде. Һәм дә сезгә инде һәрвакытта да сабыр булып, түземле булып, шушы Аллаһ Тәгалә сезгә кушкан әйберләрне эшләп, тик аннан тыелып яшәргә Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен. Инде тагын бер кат чын күңелемнән барыгызны да шушы зур бәйрәм белән, хатын-кызлар бәйрәме белән котлап калам. Һәм дә барыгызга да исәнлек, тигезлек һәм дә Аллаһ Тәгалә кушканча фарызларын үтәп яшәргә барчабызга насыйп әйләсен. Әссәламу алейкум рахматуллаһи ва баракатуһ.